Исәмсез ТМТV телеканалында минем исемем Лилия Кадырова. Әдимәк бездә бик тиздән сөйләшергә кирәк тапшыруы башланып китәчәк. Бүген безнең кунагыбыз җырчы, композитор, 90нчы елларда эстрадага яңа стиль, яңа агым алып кергән Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов булыр. Uşak yana, kim qabızlan uşakne, düşsem eğer su boyuna, damar men kök bala şakne. Zimma gurmay kasıdı yeri, şul giriş paralar kerey, yıllar boyu ige qaytmay marşalar belen yeri, yıllar boyu ige qaytmay marşalar belen yeri. Oylaklar yeri kurdayıp illerlerge düşüyor, kış şehirden diye özlük ağıllarda düşüyor. Özünü bile düştü paralmakta, yetimlenip kaldı almağış. Özledim indi uzakkayım, yalnızlıktan deva bulmağa. Yarağaya bara güzel yaşlar, ömür uzak uyanım su. Sarı gözlerinde bulan suza, şuna ahırı günlerim mansın. Yalgışlardan saklana kür, keşiligini yoğaltma. Ömürler bittikti uzak, alda cevap unutma. Sandıgaş ballası sayrağan urmanğa, yüreğiydik көңілге sağışmın tulğanda. Üzülüp düşkən paralmalar şikenle, üzülüp yaratıp yerdik biz. Cevapların buranlarday, salgınırdı yüreğime. Yanarıma başka kelime, indi mina yarım deyme, indi mina yarım deyme. Başkalamının yüreği türenide, büyükten barlar cifanığa. Nurım siber, kıl şerif kazanığa. Tuğra yolga dəşşep imanığa. Зөфәр абый, исәнмесез? Бик зур рәхмәт безнең тапшыруга килергә, ризалык белдерүегезгә. Әлеге бәләкәй генә чәчәк бәйләмен безнең игътибарыбыз һәм хөрмәтебез итеп кабул итеп алыгыз. Ой, рәхмәт. Әле мондай хәлдә булганы юк, күпме генә тапшыруда катнашып, күпме генә интервьюлар биреп, бер качанда чәчәк тапшырганнар юк. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз дип әйтәләр. Бик зур рәхмәт, бик күркәм, бик яхшы башланып китте әле бу безнең әңгәмәбез. Рәхмәт, Зөфәр абый. Менә сезнең мин үзем дә, минем әткәниләрем дә инде әйттеләр, сезнең иҗатның бик зур поклонниклары дип әйтергә кирәк. Мәсәлән, сезнең иҗатның һәрбер яшькә үзегезнең җырыгыз бар. Мәсәлән, минем дәванимның сезнең ишкәкче җырын бик ярата иде. Әткәниләр буны инде сиңа гына язган наслы хатлар. Мин исә инде балачакта хыялланып, теге скакалканың проводын сузып, аны микрофон итеп кызы каршына килеп басып, анда өзелепләр төште паралмакай дип хисләнеп җырлый идем. Шуның хәтле һәр буынга ярарлык хитлар иҗат иткәнсез сез, һәм аларның менә ничек шулай һәр кешегә яраклы итеп язып була дигән сорау туа миндә. Менә бу җырчы өчен, белмим, композитор өчен аеруча авыр мәсьәлә. Чөнки син бит телисең, синең җырың ул һәрбер буынга да
күпмедер тәэсир ясарга тиеш, күпмедер алар эчендә булырга тиеш. Теге җыр булып кына шыңшып кына йөрү түгел менә. Ул тик колакта бер музыка йөри бит, аның дилар да бар. Теге ул инде генә дәврдә булмасын, барбер андай җырлар балалар өчен булса да, олар җыры өчен булса да, күп җырлар, аны җырлар бар колакта. Әмма барышыннан да җырның мәгънәсе буенча, истәлеге буенча син кайбер буынгадыр язарга тырышасың, әмма уйлап куясың, нигә соң әле мин бу буынга уйлыйсың. Шуңа күрә аның мәсәлән булдыра алган кадәр сүзләрен азмы күпме бераз инде үзгәртеп үзенчә һәм әлбәттә музыкасын особенно аның универсаль язарга тырышасың. Чөнки музыка күп вакыт очракта җырның мин башка авторлар миңа үпкәләмәсен, шагыйрьләр дә музыканы җырны җыр иткән нәрсә ул күбрәк музыка. Менә музыка ул күбрәк менә мин әйтим, һәрбер буын эчендә, һәрбер кеше эчендә ул аеруча урын алып тора. Ул ниндидер булса ассоциация алып тора. Аның менә күңелендә, психикасында, башында дип әйтим инде. Шуңа күрә менә җыр язу ул теге җыр язуның ни бар? Әйтәләр бит элекеге бер ни бар әйтем. Исаланың ни бар? Исә түгел, җыр сарында шулай тоттыңда язган атың, аны уйлабрак язарга кирәк. Әлбәттә, аны башка беренче вакытларда, беренче җырлар язганда аны артык уйламыйсың. Гомумән җырны язасың үзеңнең таләбеңнән чыгып. Сиңа нинди бүгенге көндә тема ошый, нинди тема сине кызыксындыра. Мәсәлән, син яшь вакытта күбрәк язасың әлбәттә мәхәббәт турында, сөешү, аерылышу, менә шундыйрак темада. Инде еллар үткән саен темалар үзгәрә, темалар байый бара. Чөнки яңа краскалар өстәлә. Чөнки бит менә бүгенге көндәге мин күбрәк дөресрәк, элегрәк менә әйткәнчә, шул яшьлек, мәхәббәт турында язган булсак, бүгенге көндә инде без гомернең күбрәк бөтен философиясын күз алдында тотып язарга тырышабыз. Һәм менә ул җырларның бит инде музыка әйтәсез, нәкъ менә ул билгеләйме инде теге шигыре бер төрле булып та икенче төрле булып килеп кергәндә җыр булып бетмәскә мөмкин. Һәм сез әйтәсез шигырен дә үзгәртергә мөмкинбез дип. Ул еш буламы мондый процесс? Булгалый. Гомумән минем андый шигырь инде яшьтән бирле, менә беренче язган шигырьләрем мин әлдә хәтерләйм, Гөлшат апа Зәйнәшева мәрхүмәнең шигырьләрен әйтте. Гөлшат апа бит искиткеч шагыйрә, ул бит инде аның исемләре җырчы шагыйрә дип аны иң беренче атаганнар иде. Хәзер әлбәттә бик күп шагыйрәләргә алай биткәннәре бар, әмма ул аның башында Гөлшат апа тора. Ул Гөлшат апаның җырлар яза башлагач, миңа үзе тәкъдим иткән җырлар, шигырьләр җыентыгы белән карап алгач, кайбер шигырьләрне мин җырны язам, әмма минем күптән әйткәнем бар инде. Җыр бит ул үзе бер жанр, ә шигырь ул бөтенләй башка нәрсә, шигърият. Шуңа күрә мин әйтәм, бүгендә кабатлап шигырь ничек бар, җырга шулай ул туры бөтенләй тәңгәл килергә мөмкин түгел. Анда кайбер нәрсә төшеп калырга мөмкин, кайбер нәрсәләр өстәргә мөмкин. Шуңа күрә җыр бит нәкъ кино төшергән кебек. Бар китап, барына соң китаптан язалар сценарий, һәм шул сценарийга Фильм килеп. Таянып кына кино төшерәләр. Менә мин уйлыйм, җыр да нәкъ шулай. Иң беренче шигырь ул первоисточник, һәм менә шул первоисточникны без инде күбрәк үзгәртергә тырышабыз. Әйтәм бит, Гөлшат апа минем үпкәләгәндә булды. Нигә син минем шигырьләремне тиясең, нигә аларны үзгәртәсең дип. Мин аңа әйтәм, Гөлшат апа, мин бит шигырьләрне үзгәртеп автор буласым килми, бары тик әйтәм, ул шигырь булар, җыр буларак тагын да отыштырак яңгырасын өчен дип. Без аның белән бер уртак тел табадык. Шуңа күрә мин бүгенге вакытта да бу шигырем һаман бар. Күп авторлар аны беләләр, алар кайберләре теләп үзләренең шигырьләрен мин син барыбер теге бозмыйсың, син барыбер теге теге әйтәләр усовершенствовать итәсең. Сез ниндидер матур ташны балдакка утырткан кебек инде. Менә шулай мин дә шулай тырышабыз инде. Ул теге алмаз шигырь булса алмаз, без аннан бриллиант ясап, аннан җыр ясарга тырышабыз.
Һәм менә чыганакларда име әзерләнгәндә эзли башлыйсың ишкә кеше җыры, мәсәлән, Сибгат Хаким сүзләре, Зөфәр Хәйретдинов ки, халык ки, шундый бик күп атамалары бар име. Шулык мәсәлән, укыган вакытта да Корурманның да bundan артык авторы бар дип әйтәләр иде, телдән телгә. Сезнең җырларыгыз инде шул кадәр халык күңеленә үтеп кергән, халык аларның кайберләрен хәтта халык җыры дип тә кабул итә. Бу шулай бит, әйме? Дөрес. Анда җырларның нигә алай булып китүендә бер сер бар бит әле. Элекке бит менә бүген генә ул кемнең нәрсә җырлыйсы килә, нәрсә язасы килә, язар рәхәтләнеп, һәм ул дөньяга чыга, эфирга чыга. Элекке алай түгел бит. Элекке бит һәрбер җырның өтеренә хәтле тикшерәләр. Бары Худсовет дигән нәрсә. Һәм менә без җырларны язгач, калтырый гына Худсоветка бирәләр. Худсовет аларны тикшереп, киселәр, юк, бу бармый, бусы бара, бусы бармый. Бусын үзгәртегез, бусын сөйтегез. Менә шундый нәрсәләр байтак булды. Беренче җырлар минем үтмәде Худсовет. Әйе, әлбәттә. Һәм инде менә мәсәлән шул алсак Айҗан Ваҗан җырны беләсез бит, җырла дип әйтәсез сезгә инде җыр кирәк. Әйе, менә шушы җырны мин яздырдым радиога. Җырны үткәрмәделәр. Безгә моны тапма кирәк түгел диделәр. Һәм шуннан соң бу җырымны минем бик яратып, концертта ишетеп, Хәмдүн апа мәрхүм җырлый башлады. Башкортлаша инде ул Хәмдүн апа теге энем дип сөйләшми, апайым җырын концертларда ура уза, мин аны радиога яздырам. Мен Хәмдүнә, Төркем әйтәм радиога язганда, языр халык җыры дип. Иначе әйтәм үтмәячәк. Яздырды, апайым җырын ура кабул итте Худсоветта. Шул җырны. Hadi şundan sonra benim bir arada uzmanlık Hudsovet'nin işlevşi, onun tüp bağızası Rafael abay Jırşı İlyasov idi. Bu bizim baş redaktor, şu radyoda bitinde. Tege muzikal redaksiya. Rafael abay meytem konservatoriya bitirdim. Profesyonel tavışım var meytem. Ben нәрсә тышмады икән мeytem. Мен бит менә сезгә bir җыр алып килдем. Siz onu kabul etmediniz. Ama ol җырны әйтәм килеп җырлады Хәмдүнә Тимергалиева. Siz onu kabul ettiniz. Буны барам, нинди җыр ул? Әйтәм, менә шундый җыр. Әйтәм, бу җырны кайдадыр ишеткәнем бар иде. Ах, аферистлар. Чөнки әнигә соңга халык җыр дип яздым. Әйтәм, башкача кабул итмәсе бит инде анда ятыр җырларын. Ярар, син дә килеп яздыралайса дип. Минекендә кабул иттеләр, минем вариант. Менә шулай итеп кына алдамыйча булмады. Шулык нәрсә ишкәкче җырына да кабылды, һәм башка җырларга да. Шуңа күрә аларның беренче вакытта алай дисәгез беләсезме, Илһам Шакировның күп җырлары халык җырлары булып йөрде. Аннан соң Илһам абый инде менә шул картая башлагач, 70 яшькә, 60 яшькә җиткәч, ул күп җырларын үзенеке итеп яңадан теркәп башлады. Ул менә шул булмасын аны битендә Идел буе куеннар әлбәттә күптән автор буларак аның җыры иде. Менә шул син сазыңны уйнадың, һаман яратам. Бәлки менә кем белгән шул халык җырларда ачым көлмәк шул кар орманда һаман үзенекәр бар иде. Чөнки аны җырлар бернинди чыганакта юк. Илһам абыйдан башка Алла каян тапкандыр, аны бер үзе генә белә бит. Менә өлкән буын Худсоветлар дип бик сагынып, аларны бик яратып, үрнәк итеп куям әле Худсовет аша җыр узырга тиеш иде дип. Ләкин шул Худсоветлар иҗатка бик нык аяк тыш алып торган димәк. Ул беләсем ике яклы. Сагынып дип мин бик әйтмәс идем. Чөнки ул вакытта ни әйтсәгез дә барыбер теләсә кем сәхнәгә килеп, теләсә кем җырлар язып китә алмыйдыр. Чөнки битендә ни әйтсәң дә һәрбер нәрсә син шүлмәкче булсаң да иң башта аның бер серләренә төшерергә тиештең. Ничек итеп шүлмәкче булган, ничек итеп аны ясыйлар, ничек итеп балчыгын ясыйлар, ничек итеп аны әйләндерәләр, ничек итеп аны суыталар, ничек итеп аны кыздыралар. Менә бит ул җыр язу һәм шулай җырны җырлау, шулай ул бит зур профессиональ эш. Аны ничек инде кайдар булса, синең аның ничекләренә өйрәтергә тиешләр. Ул бит чөнки һәрбер җырчы ул тәрбия уй дәрәҗәгә ия шәхесләр.
Алар бит сәхнәгә чыгып үзенең теләгәнен генә әйтми, ул ниндидер булса тәрбия алып килергә тиеш халыкка, тамашачыга. Һәм шуңа күрә менә шушы безнең ул худсоветлар да элекке вакытта алар нәкъ шушыны күздә тотып, ул бит татар халкын тәрбияләү дигән нәрсә. Мин әйтмәс идем күрә аларның тискәре яклары булды дип. Уңай яклар күбрәк тә булды. Без алар ул вакытта әлбәттә аяк теш белән каршы идек. Худсоветлар менә шундый безнең җырларыбызны кисүенә каршы. Әмма димәк ул кирәк булган. Димәк булган теге бөтенләй музыканы безнең татар эстрадасын, татар сәнгатен бөтенләй чүпләмәс өчен. Менә бүгенге көндә бер кешегә ул миңа түгел, как профессионал җырчы буларак, гади кеше дә белә безнең музыка сәнгате, особенно эстрада сәнгате чүпләнде. Анда күбрәк бриллиантка караганда. Ләкин эстрада гел агартугына да булып бетә алмый бит инде ул. Шул Юк, халык җырларында да барыбер эстрада хәллек дөрес. Бүген эстрада ул безнең өчен күңел ачуына. Ул бары тик теге шоу, халыкның күңел ачуы, менә тормыш булай да авыр, булай да тегендә проблема, монда проблема. Мин концертка барып күңел ачам. Дөрес. Әмма син инде шин артист булсаң, син бит инде күңел ачып була төрлечә. Төрле нәрсә әйтеп, төрле нәрсә сөйләп көлдереп тә була. Әмма югары нәрсә белән дә кешенең күңелләрен уятып, кешеләрнең нечкә кылларына тиеп була. Чөнки менә ул яктан карасаң, хәзер безнең бөтен зур элеккеге шәхесләребез, шагыйрьләребез, язучыларыбыз, җырчыларыбыз, алар бит югары дәрәҗәдә иҗат иткәннәр. Әгәр дә без бары тик шул түбән юмор белән, түбән җырлар белән генә, эштинлек җырлар белән генә кешенең күңелгә тырышыр, ул бит бер көнлек нәрсәләр алар. Аны син бүген ул сиңа керә, икенче көннән кулагына чыгып китә. Минемчә, андый нәрсәләрнең кирәге шул кадәр генә дип. Мин әйтмим, әлбәттә, кайтсын иде худсоветлар дип, әмма алар бар була дияр. Шул ук, мәсәлән, радио, телевидение, алар беренче булып ул җырларны биргәнче, аларның иштәлеген карап, ничек гына эфирга бирергә ярымы юкмы дигән, аларның зур дәрәҗәле менә шушы специалистлар булырга тиеш. Ул әлбәттә һәрбер кеше җырны тикшереп, ул эфир ачарга хаклымы юкмы икәнен аны юк, хокукы юк. Чөнки ул кеше үзе беренчедән шушы җыр сәнгатен яхшы аңлый торган булырга тиеш. Һәм шигырьдән башлап, музыкадан башлап, менә шундый кешеләр кирәк. Менә Зөфәр абый, сезнең иҗатта җырлар шактый күп, үзегез башкарганнары да, башка җырчылар башкарганнары да. Аңлашыла инде һәрберсенең үз тарихыдыр, һәрберсе үзенчә якындыр, ләкин менә сезне тамашачыга Зөфәр Хәйретдинов итеп танылткан һәм асылда яткан җырлар нинди дип саныйсыз үзегез? Әлбәттә, 80нче елларның уртасы, мин консерваториядә укыган вакытлар, мин инде беләсезме, консерваториягә кергәндә үк мин инде 23 яшь иде. Мин инде бер вуз тәмамлаган кеше иде инде. Шуңа күрә вакыт яшьлек инде кызганган вакыт. Шуңа күрә консерваториядә укып кына минем менә 5 елдан бетерәм, аннан соң җырлый башлыйм, нәрсә булмады. Мин шундук иҗатка кирип шумдым, шундук мин җырларда яза башладым әкрен-генә. Шундук мин беренче җырларымны эстрадада җырлап, радиога язырган идем. Ул менә хәтерлим, 2-3 курста барган, иң беренче җырларым минем урманнарда йөрдем. Моңлану Илгиз Закиров шигыренә, әгәр дә халык хәтерләсә, сиңа гына язган хатлар, Луиза Батыр-Букари, Кул яулыгың, Резида Кияр музыкасына, һәм шул ишкәкче җыры беренче җырларым булды. Һәм менә шушы җырлар белән мине халык таныталды инде. Ул вакытта инде безнең төп танытучы гына булып торадыр безнең телевидение күрә. Һәм әлбәттә инде Татарстанның дәүләт радиосы иде. Чөнки иң беренче җырларын анда барып яздырасың, анда барып алар худсоветны узалар, анда барып аларны алтын фондка алалар, аннан соң аларны эфирга бирә башлыйлар. Инде синең эфирда җырларың үзенең тыңлаучыларын табып, шушы алардан килә икән отзывлар, хатлар, менә шушы җырны яңадан бирегез, сораулар килә башлый, менә сораулар буенча концертлар күбрәк була бит. Шуннан җырның инде җырчының җырның шунда популярлыгын беләсең.
Әмнә хәзер эстрадны чүп басты дип әйтәләр инде. Мин күпмедер өлеш бәлки килешәмдер дә сезнең белән. Ләкин артист бит язганда теге тамашачы менә кабул итердәй җыр иҗат итәргә тырыша. Ә сез барыбер ниндидер теге сәнгать юлын, сәнгать турында уйлагансыз. Ул вакытта финанс, акча эшләү теләге юк идеме әллә авторларда? Ничек булмасын инде, ничек булмасын аның бит. Ярдәме зур идеме? Туя идегезме сез аны? Күп җырчы бит инде барыбер җырларны яза, ул җыр популяр булсын өчен. Ул җырчы популяр булып китсен өчен. Популяр нәрсә ул? Популярлык ул инде акча. Димәк, син популяр икән, димәк, синең иҗатыңа халык кызыксына, димәк, син концертларыңа халык йөри, һәм бу әлбәттә инде акча дип атап була. Димәк, заманда әйбәт эшләгәнсез. Аллаһка шөкер, мин бер дә зарланмыйм. Мин инде студент чорымнан бирле концертлар белән шөгыльләнеп йөрдем. Ул вакытта без аны официально әйтергә ярамый. Мин концертлар белән чыгып киттем әле дип. Ул без шапорт белән без халтурага киттек дип әйтәләр. Чөнки ул законсыз концерт куеп йөрү, ул халтура иде. Менә бу әйтәсез, мин инде консерваториягә кергәндә, вуз бетереп кергән идем, анда җитлеге бара идем дип, сезнең гомумән кисига килеп эләгүегез дә бик кызыклы бит, сез 11 балалы гаиләдә үскәнсез. Менә сезнең бер туганнарыгыз хәзер исән саулармы? Бер туганнарым кызганча каршы иң лапам арабыздан китте. Аңа 75 яшь идем, байтак инде, бер 10 ел булгандыр инде. Калганнар әле Аллаһка шөкер исән. Барыбер инде өлкән яшьләрдә. Сез төпчек бала булгансыз. Мин төпчек түгел, мин 10-нчысы. 11-нчесе әле авылда яши. Авылда нәкъ менә сез калырга тиеш булгансыз, ләкин сезнең балачактан инде белемгә омтылыш булган бит инде, бик көчле. Шулай, мин белемгә омтылышкан түгел, ул белемгә омтылыш нишәнде ул. Балага әгәр дә бирелгән булса, ниндидер Аллаһ Тәгалә тарафыннан ниндидер талант анда, мәсәлән, ниндидер булса сәләт, ул сәләтне бит инде беләсеме таптарга ярамый. Ул сәләтне күрергә кирәк, ул сәләтне үстерергә кирәк. Ул сәләткә син алда көннәрендә хезмәт итәргә тиештең. Чөнки сәләт ул бер нәрсә, сәләт булып калачак ул, әгәр дә ул сәләткә хезмәт белән кушылып, ул зур мөмкинлекләр ачылырга мөмкин. Менә шуңа күрә мин әлбәттә мин әйтмәсем, мин мәктәптә укганда минем шундый сәләтем бар, мондай сәләтем бар. Юк, минем бар теләгем генә бар иде. Минем теләгем бар иде, шәһәргә китеп, Казанга китеп, ниндидер булса зур шәхес булырга. Артист түгел, шәхес булырга. Ләкин үчиткәндә 11 балалар арасында нәкъ менә сезне сайлаганнар авылда калырга. Менә шулайрак иде шул. Шуңа күрә мин инде әлбәттә әтиәниме ул яктан хыянат иттем. Бүгенге көндә дә менә үзем хәзер инде әти кеше буларак балаларның үзләренең Мин дә уйлыйм, mesela, минем улым минем янда булырга тиеш, ул минем белән яшәргә тиеш, минем эшендә дәвам итмәсә дә, барыбер менә минем янымда булырга тиеш дигән нәрсә миндә элекке бар иде. Һәм хәзер шуны уйлап куям, мин элекке бит бөтенләй үзем андый түгел. Әлбәттә без 11 бала идек. 11 баланың 5-се малай кеше иде. Мин уйлаганнан әлбәттә мин генә түгел бит, малайлардан тагын 4 авыл, өйдә аларның берсе калсын, минем барасы килә Казанга, минем теләк шул дип. Инде ата-ананың теләген мин күрәсең кызганычка каршы аяк астына салып таптаганмын. Әле үкенәсезме Казанга чыгып киткәнегезгә? Мин аңа үкенмим. Мин беләсем, ул минем барыбер күңелне әрнеткәч, минем нәрсә икән бел яхшы беләм мин. Әтиәнне әрнетү, аларны кыерсыту бик зур гынах. Менә шуны мин тора бара гына аңладым, чөнки менә үземнең шул яшь вакыттагы эгоистик хисләр бүген акылым булса, мин бәлки китмәгәндә булыр идем. Бәлки бүгенгә Руза Фәрхәреддиновны бер кеше белмәгәндә булыр иде. Кем балы тәмен табалым бүген, авыз итеп күпме балларны, әткәй биргән балыда чәчәк тәме түгел. Сезнең бит инде
Умтылышыгыз шуның кадәр көчле булган, бәлки сез авыл хуҗалыгы өлкәсендә бер дигән белгеч булган булар идегез. Чөнки авылдан килеп төзелеш институтына кереп укый башлау ул шулай ук зур баш эшләвен дә таләп итә, үҗәтлекне дә таләп итә. Әлбәттә, сүздә юк. Әмма ул беләсезме, ул бит инде benim için töp нәрсә ул авылдан чыгып кына качу иде. Асылы. Indi теге таләп итә, главный визасы драко диләр. Победим, не победим, не важно. Инде менә укырга килеп керү, ул да мин төзүче буласым бик килә дип кенә түгел. Мин сойлап кына инде. Менә булса миңа ошамый, медицина миңа что-то бик ошамый, авыл хуҗалыгын мин инде авылда яшәдем, күрдем нәрсә икәнен. Онда кайтасып килми. Менә шулай сойлап торгач кына мин бары тик тукталдым ул төзелеш институтына. Сез бик алдынгы карашлы булгансыз инде, уйлап кына кая барасыз, нәрсә кирәк булачагын. Чөнки бит инде ансында уйлап кына түгел бит менә, ансында уйлап мин инде үзем укыйм, 1 ел узды, 2 ел узды, 3 ел узды, үзем уйлыйм. Я же мәйтәм не туда попал. Чөнки мин инде беренче курстан соң, аннан соң үзешчән сәнгатькә җыри башладым, җырлый башладым, аңладым минем дөньядан төп кыйбалам нәрсә икәнен. Менә шуннан соң инде дөньялар үзгәрде, һәм аны уйлап та куйдым. Вакытың исә мине язмыш менә шушы музыкант, җырчы булырга, композитор булырга алып чыгып киткән икән туган йортлардан. Әлбәттә мин еллар үткәч барыбер әтиәнемнең рөхсәтен әйтәләр бит ризалыгын алдым. Аллага шөкер. Аларның миңа әйтмим мин ризасыз, алар ризасыз булып үлеп киттеләр дип. Юк. Киресенчә, алар бик канагать булып, аларның уллары шундый дәрәҗәгә җиткәнне сөенеп яшәделәр соңгы көннәрен. Һәм инде барыбер мин бүгенге көндә үзем аңлыйм әлбәттә. Бала, кеше ул кош кебек. Ул синең янда үсә, ondan soң инде үскәч, аның теләге. Ул ишеп китәме? Синең янда каламы? Ансы инде бары тик аның теләге булырга тиеш. Без аңа каршы килергә тиеш түгел. Сезнең балаларыгыз очрагында ничек булды? Менә минем китләрме янәшәгездә калдылармы? Минем балалар янәшәмдә үссәләр дә, берсе өйләнде. Үзенең тормышы белән тапкыр бабай булып белгән. Мин инде 5нче мәртәбә бабай. 5нче мәртәбә. 5нче мәртәбә инде. Кызым шулай ук кияүгә чыгып үзе йорты белән алар торалар, малаем да үзе йорты белән торалар. Малаемның бөтенләй әле теләге зур, бәлкем чит илгә китергә. Мин дә әйтә алмыйм инде, чөнки минем теге дәвамчым, фамилиямны төп дәвамчысы булса да, барыбер мин әйтә алмыйм. Барма, йөрмә, менә Казанда бул, бер кая бармыйсың, Мәскәүдә юк, сиңа тегедә юк бу дип әйтә алмыйм. Чөнки һәрбер кеше үзенең тормышына үзе хуҗа булырга тиеш. Чөнки һәрбер кешенең анасын үзенең бар битендә вөҗданы, үзенең совесть, ул ничек аны тоя. Бәлкем ул чыгып китсә дә барыбер анда ата-ана хисе, ул калып, алар турында кайгыр тошанлык, анда яшәсә, ул начет чын мәгънәсенә дөрес тәрбия алган бала булып чыга. Күбәйбер нәкъ гаиләдән киләсез. Күбәйбер әлбәттә гаиләдән килә. Күп ни әйтсәң дә безнең менә юклаганлар уяңда ни күрсәң, ишканда шуны күрәсең дип. Ул алтын сүзләр. Сезнең балаларыгыз иҗат юлын сайламады һәм сез аңа басымда ясап тормадыгыз инде. Шулай. Балаларым талантлы булсалар да, аларның үзләренең теләкләре булмагач, мин аларны искусственный рәвештә җырчы булуларында, музыкант булуларын теләмәдем. Үзләре нинди һөнәр сайладылар, шуны гына хупладым, шуны гына аларга булышлык күрсәттем. Сез нинди дәвәти һәм нинди әти бүген сфера буенча уйлыйсыз? Мин балаларны да каты яратмагандырмын, алар минем өчен алар барысы да. Сезнең хәтта WhatsApp'та аватаркагызда да бәләкәй аны кулак чакырган фотогыз тора. Менә шуны аңлап була инде. Мин бик яратам моны. Шулай яратам һәм бу хис мен уйлыйм. Алар ягынан да шулай дип, алар да мине ял көннәр булдымы, суббота булдымы, алар гел бездә сагынып киләләр, шул хәтле. Һәм бу безнең өчен бәйрәм инде. Бәйрәм бу.
Dünyanın алар инде балаларымның, оныкларымның күбесе усып җиттеләр, мәктәп яшендә җиттеләр. Һәм инде алар мәктәптә булсалар да, бәрабәр субботварская кичен алар бездә үткәрергә тырышалар. Шуңа күрә алар өчен дә, минем өчен дә бу зур бәйрәм. Менә сезнең бик ир-җанлы, гаилә-җанлы дип беләм инде мин. Менә төзелеш кирәк булмаса да, сез үз йортыгызны үзегез төзегәнсез һәм үзегез чертежларын, сызымнарын үзегез уйлап тапкансыз дип мин. Әлбәттә, бу инде минем өчен артык авыр нәрсә булмады, чөнки 5 ел шуның өчен укып, кичкенә генә үзеңә йорт салу, ул инде артык аңа тәҗрибә дә кирәк түгел, артык осталык да кирәк түгел. Аллаһка шөкер, үземнең проектым белән яна үземгә ничек кирәк шулай ясап кирдек һәм бөтен нәрсәләр команда шунда рәхәтләнеп, сөенеп яшибез. Инде картлык көннәрендә алдагысы ничек булыр, чөнки барыбер үз йортың белән яшәү ул бик җиңел нәрсә түгел, бик күңелле, бик тә яхшы нәрсә булса да. Чөнки анда һаман проблема. Бүген бер нәрсә, икенче нәрсә, кыш көне әлбәттә попроще, кар явудан, кар кирүдән башка артык эш юк. Шуңа күрә инде менә язга чыккач, все, без бакчаның кулына әйләнәбез, ул бакчадан. Чөнки сез әле бакчада бик матур итеп чәчәкләр, розалар үстерәсез. Менә минем андый да бар ширем. Ул ширне миңа яктырган хатыным, чөнки мин розаларны артык күргән авылда кеше юк бит инде. Шуңа күрә менә шул үзебезнең бакчабыз, йортыбыз булгач, хатыным шу ширнеләр белән шөгыльләнә башлагач, бу тора-бара ул бу шөгыльдән китте, мин килеп каптым. Мен аларны әлбәттә ел сайын яз җиткәч утыртып, кичәсен кисеп, ясап, карап, ашлап, менә шулай. Бик матур сезнең бакчагыз һәм розалар. Шуңа күрә без сезгә розалар эзләргә тырыштык бүген. Рәхмәт. Шуннан минем иң яраткан чәчәкләрем роза чәчәкләре. Розалар. Котлаулы үзгә булган өчен. Юк, миңа калдыйса, алар матурлык буенча да, ис буенча да аларга җиткән чәчәк юк. Аларның төрлелеге буенча, менә минем бакчамда күпме төрле розалар үсә, мишак катам. Алар миллион төрле бит алар. Һәм һәрберсе матурлар, үзенчә матурлар. Ләкин аларны шул кадәр нәзбергрәк чәчәк бит инде һәр вакыт карап торырга тиеш. Матурлык шулай була. Матурлык ул карамасаң матур булмый. Чөнки матурлык таләп итә зур хезмәт. Менә бит кызларны да, хатын-кызларда да матур әйтмәсәң, көн сайын гадәти хатын. Шуңа күрә матур нәрсәне матур әйтергә кирәк. Менә тормыш иптәшегез сезнең шулай ук бүген бик матур, карап торышка, бик күркәм хатын-кыз. Димәк, сез әле яхшы әти генә түгел, яхшы ир дә була белгәнсез. Аллаһка шөкер тырышабыз. Ул бит юкка гына әйтмиләр. Әгәр дә син ир кешегә яки хатын-кызга карап, ул сиңа нинди тәэсир уята, димәк, ул тәэсир аның яки хатынына, яки иренә кагыла. Чөнки ирең әйбәт булса, хатының әйбәт күренәчәк, хатының әйбәт булса, ирең әйбәт күренәсә, шул гына. Монда бер-береңә мөнәсәбәт менә шуннан күренә инде. Әгәр синең хатының яки булса ирең йолкыш сыман йөри икән, димәк, бу аның гына гаебе түгел, аның иптәшенең гаебе булып чыга. Алтын сүзләр. Менә сезнең бит инде популярлыкның бик югары нокталары булган вакытлар булган, әйме? Тормыш иптәшегез иҗаттан, сәхнәдән җитә кеше булган. Ничек менә баланс табылды бу чакларда? Менә мин ул яктан шуннан да хатыныма әйтеп китәм, аның исеме Зөһрә. Зөһрә ул теге гарәп теленнән тәрҗемә, ул нәкъ шул роза чәчәкләре. Һәм инде мин аңа памятник куяр идем, менә шуннан да җырчы кешенең, ир кеше, җырчы кешенең хатыны булу һәм бу хатын булып гаиләне алып бару, гаиләне туплап тоту, гаиләне нык булдырып тору, гаиләне таркатмау, бу бары тик хатын-кызның хезмәте. Беләсезме? Менә чөнки без яшь, без матур, без популяр, безне яраталар, без бүген монда, иртәгә тегендә, берсе көнгә тагын кайда гына күрмибез, кем белән күрешмибез. Чөнки без дә бит инде теге агач түгел, безнең күз күрә. Башыгыз әйләнгән чаклар була иде. Чаклар байтак булды. Менә шуларның барысын аңлый белеп, кичерә белгән өчен мин хатыныма зур рәхмәтлемен һәм аның алдында шуннан да башыям. Аның сәбәпләре
минем белән инде әллә качан хушлашырга бик күп булган булыр иде. Бар иде. Кызганыч, ул бары тик түзде. Ләкин мин нишләптер сезнең белән тормыш итү авыр булгандыр дип уйлыйм. Сез шуның кадәр игътибарлы, шуның кадәр интеллигентлы, акчасында эшләп торгансыз. Ну, атта да була бит бер холык дигәндәй, шуңа нинди генә булсам да, барыбер минем җитешмәгән ничек дип әйтим инде, чаклар булгалады, мен аны беләм. Шуңа күрә Аннан соң еллар үткәч, хатыны кызга әйткәнегез бармы соң шул хакта? Әлбәттә. Аны без анда яхшы белә инде. Барыбер, менә мин аңа рәхмәтлемен шуның өчен, аның шушы түзеп мине кичерә белүләре өчен. Һәм бүгенгә күрә, шуңа күрә бүген ул ничек дип әйтим инде, шуларның рәхәтен күрә. Бәхетле бары син булганда, мин кадерле бары синең яныңда. Син кояшым, йолдызым минем, син булмасаң сүнәр кебек барсы да. Зөфәр абый, сез бит әле менә җырчы булудан тыш, композитор булудан тыш, әле Рауны узак вакыт җитәкләп, авторларның эшләрен җыеп, аларны тәртипкә, ниндидер бер системага салган кеше. Бүген инде ул өлкәдән киттегез дип беләбез. Ул өлкә гомумән һәр вакыт ниндидер низаклар тудыра торган урын индеме? Авторга үзнеке кыйммәт, җырчы шулай ук үз өлеше зур дип саныймы? Һәм менә бүген ниндидер стабильлек, тәртип урнаштымы ул өлкәдә? Мин әйтәм, менә үзең автор булгач, минем өчен ул бик авыр мәсьәлә иде. Җырларны язабыз, җырларның хокуклары бернинди дә саклану дигән нәрсә юк иде. Һәм менә шуны 20-нче еллар башында, 2000-нче елларның башында мин махсус үземнең инициатива белән шуша Раунның Татарстандагы филиалын булдырдык. Һәм шуннан соң бер кем дә безнең авторларга түгел, җырчылар да хокукларын белмиләр иде. Менә шуннан соң инде әкренләп бүгенге көндә җырчылар үзләренең хокукларын, авторлар үзләренең хокукларын белмәгән авторлар юктыр. Инде шуңа күрә хәзер алар артык күп белеп, бер-берсе белән инде талашалар да хәзер күбрәк. Чөнки шулай дөрес тә ул. Чөнки җырчы җырны җырлый икән, автор җырны яза икән, ул бит инде мин җырлыйсым килә дигәннән сүз түгел. Һәрбер җыр ул продукт. Әйе, бар караганда ул бит теге кешенең күңеленә керер өчен генә, кешенең күңелен уятыр өчен генә, күңел ачышын генә язылган нәрсә түгел. Ул җырчы өчен, автор өчен күпме дә булса табыш китерергә тиеш әйбер. Ул кемнедер хезмәте. Менә шушы хезмәт бушка булмасын өчен безнең шушы оешма Россия авторлар җәмгыяте булды да инде ул. Һәм бүгенге көндә Аллаһка шөкер, күп авторлар аның нәтиҗәсен күрә, тойды. Һәм инде ул барыбер әлбәттә тиешле дәрәҗәдә түгел. Чөнки ниясәгезә безнең монда Татарстанда ул бары тик филиал гына. Аның төп монда безнең бит гонорарларны авторларга безнең филиал җыягына. Аны кызганычка каршы түлей күчерә инде Мәскәү. Ул үзәк оешма. Юл үтә инде. Әйе, менә шуны Мәскәү аркылы бөтен авторлар ала үзләренең авторлар гонорарларын. Мен да ансын кызганычка каршы мен белеп бетерә алмыйм. Алар тиешле дәрәҗәдә киләме? Бәлки монда ул күбрәк асидайтны Мәскәүгә. Мин анда иманым камил, монда шуры-мурлар Мәскәүдә җитәрлек. Нидер? Шуңа күрә минем әле Рауда эшли алганда булыр идем. Шуңа күрә менә шушы нәрсәләрне күреп, барыбер җитешсезлекләрне күреп, аннан соң бик күп җырчылар да, бик җырчылар нәрсә уйлый. Вот Рау җырчыларны акчаларын кайра, кыса, авторлар кирешенчә җырлый, безгә акча әз, күпме җырлыйлар җырларыбызны. Монда ике ут арасында. Берсе җырчылар, берсендә алар бездән акча күп китә чыга диләр авторлар өчен. Авторлар әйтә, безгә кирешенчә акча киләләр, менә шуның ике ут арасында инде. Шуңа күрә мин бер караганда инде бу эштән туйып та киттем. Шактый чәчәгезнән артканыш. Әйе.
Şuna göre bir gavur mesela çünkü tege burada tok bulsan sarıkta isen bulsan bir kıyın narsa bit o. Mana şuna göre bu uyuşmada bugün elbette ol hamanda bu uyuşma işli. Onlarga Allah Teala ne bilsin, şidamlık versin, sabırlık versin. Bir jingeliş değil birdege. Onlarga belki bir jingildir çünkü onlar özleri jirse tugul İcattan işte baş. Afterlar tugul onlar bar tek şinovniklar. Şinovnika bu işte işlev jingil elbette. Bu işinin asılın anlap bitirmeseler de. Onun asılın anlayıp bara tek şol icat kişisine. Mana şuna göre men 20 yıldan artık ömrümne şuşu ülkege bağışladım da indi. Hamine bu jırlar boyunca nizaklar da daimi çıkıp tura. Amine nişik öylesiz dürüst mü ol? Indi 90'lı yıllardan o legendaga aylanıp bargan jırlar. Bugün indir prodüserlik kısalarında olalar da alarını özlerine aframlayettiler de. Zakon boyunca bir haklı bir narsa da aytib bulmay til tiştire turgan. Lekin bu bitali ijat degan ayber bar. Anladım. Mine bu şirapta men aytar edim. Bilasizmi, agar da jir indi ul xalq ko'ngilne kirgan ekan, kimningdir bo'lsa jiri bo'lib. Ul bilasizmi, ul jirga kimningdir avtorlarına barib ko'pmidir aqsha taqdim etib, olajalarni o'zingniki etib, prodyuserlar, yurishi prodyuserlar men yotsiz deb aytayim. Chunki ul jirni bitib boshqa jirsa jiramasaq degan so'z. Ayşo. Mesela menden de sıraştılar benim de mesela burada bir icrim bilen şunday kichkinagina bir narsa, men onda da men baratik jirni men vaqt ishona berib turdim. Abi bunda jirni butunlayga jirning baribir bir tane ömrü var avtorlar olarak. Mesela avtor olarak baratik 50 yıl ol sana dava ete alasiz. O sana fayda keltira oladi. 50 yıldan so'ng endi u aylana всенародный достояние degan narsaga. Uni любой kishi jirlashi mumkin. Boshqa, u xalq jirki bo'lib aylana. Mana shunga ko'ra men o'ylayman, ali ul jir aylanmagan jirlar bor. Shundan da mana mening ishlav davrimda chiroqlar bo'ldi. Retro jirlarni endi bizning ulpat o'lgan kompozitorlarning jirlarin onlarning varislari orqali sotib olib ham endi mana shu zo'r nijoqlar keltirib chiqargan bizning qizg'anchiga qarshi shek deb aytayim, lj prodyuserlarimiz bor. Tiyerga yaramay anda jirlarga. Tiyerga yaramay. Mine birgine sırau ayrılmağız jiri sıngarada bitini şulay büyük zor şavşı kuptardı. Anın neticesi nerse bulup bitti. Ayrılmağız jirin hazır Onun neticesi osap väleyip jirlamy bulup çygamaydı. Yok, olay tugul. Onun neticesi bir yaxşı bulup bitecek. Çünkü şulay bu jir menim bilgenimçe baratik vaqt şagına onun hukuklar berilgen 5-6 yıldır indi. Çünkü onun şagir bilen umumen jir satılmagan. Jir hamanda әлі tigi urush etken свободном доступе. Аны любой киши ул жирни жырлай ала шигир аркылуу. Мына музыкасынын кызганычына каршы анын вакытлыча kullanışga tапшырган. Kullanışa түгүл. Вакытлыча аны кимгедир бүтүн хукукларын саткан болгон. Вакытлыча. Көпмүдүр вакыт үчүн. Бу албетте автордун хукуку, сөзү жок. Ул жыр белән автор нәрсә эшләтели, шуны эшләргә мөмкин. Уларны билеп торырга мөмкин, уларны сатып җибәрергә мөмкин. Барыбер аерылмага сәле ул мин әйтмәсем артык ретро җыр дип. Ул бары безнең бүтәнебезнең ничек дип әйтим, безнең чорда җырланган җыр. Һәм арты аның нормаль булачак. Анда беркем дә оттырмаячак та, беркем дә отмаячак та. Чөнки мен bir ойлап карадым инде шушынын анда ул суд мәсьәләсен. Анда эшләр бик катлаулы. Менә шулай ярар. Бик матур күренеш булсын димме 90-нчы еллардагы җырларны яңадан кайтарып җырлау. Анда бай тарих булсын ди. Яңа җырларның иҗат ителеп торуы балта чапмасмы соң бу? Кризис барлыкка килмәсме? Ярар, biz менә сез язган җырларны тыңларбыз. Безнең балалар кем җырларын тыңлар?
Yok elbette. Bunlar bütünse başka narsa. Çünkü көп җырчылар akılları үсә барган сайын, алар аңлыйлар. Менә бүгенге көн язылган җырларны һәм ретро җырларны. Ретро җырларда мәгънә дә, музыка да бай. Ә бүгенге җырлар сай. Шуңа күрә алар күбрәк таләпчән була башлыйлар. Күбрәк алар ынтылалар шушы безнең ретро җырларга. Һәм чөнки халыкта бит biz әйтәбез, халык ул теге сарык кебек, куда укажешь, туда пойдет диләр. Дөрес түгел. Халыкның акыллылары процентный отношение күбрәк. Чөнки әлбәттә бар, җырдан җыртага юк дигәннәрдә. Әмма күп җыр тыңлаучылар, зәйшеләр аңлыйлар барысы. Кемнең нәрсә җырлаганын, ничек җырлаганлар барысы яхшы аңлыйлар. Шуңа күрә мин уйлыйм, барыбер яхшы җырга һәр вакытта да спрос зур булачак. Булачак. Әйе. Зөфәр абый, сез менә җырлар язу, аларны тәртипкә салып авторлар белән эшләүдән тыш, әле яшьләр белән дә шактый эшләгән кеше. Быел без сезне күрдек, үзебезнең зур яңа йолдыз проектында остаз буларак, шулай ук инде Барс Медиа компаниясе үткәргән Йолдызлар фабрикасының 6-нчы сезонында сез шулай ук продюсер булып эшләгән идегез. Һәм менә быел тапшыру башланып китте, съемкалар бара, һәм нинди җырчыга бөтенсе дә хит. Һәм аны жюри хәтта кайсысы иң яхшысы икәнен билгеләвен дә бик авыр булды бугай. Һәм алар гомумән башка төрлерәк яңгырады. Сезнең буын җырчылар иҗат иткән стильдә түгел, алар җырлаган стильдә түгел. Менә ул үзгәрешләрне сез ничек кабул иттегез үзегез? Юк, әлбәттә, җырны аеруча ретро җырларны, күптән язылган җырларны ничек бар шул киреш җырлау, ул инде плагиат сыман әйбер булыр иде. Теге копия сыман әйбер булды бит инде. Әйтәләр бит, юкка гына түгел. Копия всегда хуже оригинала. Менә шуңа күрә шушы җырларны яңачарак башкарып, яңачарак алымнар белән, яңачарак бәлкем жанрда, мәсәлән, ул теге попса икән, ул попсадан түгел, аны бәлкем теге джазовый стильдә, бәлкем анда рок стильдә, бәлкем шундыйрак итеп шундый эзләүләр нәтиҗәсендә ул минем әлбәттә теләк булмады. Шушы йолдызлар яңа йолдыз проектында алар күбрәк төп безнең ничек дип әйтим инде продюсерларның теләге булды күбрәк җырны башкачарак яңгыратырга. Һәм әлбәттә шушы башкаручыларның үзләрендә мөмкинлекләрне карап миңа ошаганнар да булды, әлбәттә, ошамаганнар да булды. Şabata, şabata, şabata tolayık sindan iniye buyuk. Şabata, şabata, şabata tolayık sindan iniye buyuk. Eyde birge, eyde birge, niye yoluz yürürge. Eyde birge, niye yoluz yürürge. Niye yoluz yürürge. Eyde gittik birge. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле итәр сине. Миңа бәхет бирер яңа барам. Gitmәгез сүз юкәләренә, чәчәк аткан чагында. Сабан туйларда яман су, син булмагач янымда. Kalmağa sağram salkın jillerde. Xatlar kütme, xat yazılmam, yatlar kuna kerer. Minem xat bulup kişlerim
düzelip seni kütken şaklarım. Çünkü tege qarş yasab kuş çıgar degan narsa bo'lara mümkün beyt. Mana onda işaratda biraz bolup gitti. Hem нищесің бетінде кто еще тот найдет, кто никогда не найдет. Никогда не найдет. Шуңа күрә уңайлы вакытларда булды, уңайлы шаратларда булды, уңайлы вариантларда булды. Һәм мин уйлыйм, менә шушы яшьләр дигәндә мин гомумән яшьләр белән эшләргә гел яраттым. Җырчыга ул халыкка танылып китә алмый. Һәм мин белән бит нәрсәгә икән. Эш җырда тора. Әгәр дә җырчының үзенең йөзе булган җыры булмаса, ул танылып китә алмый. Менә шушыңа танылып китү өчен мин бик күп җырчыларга булышлыгым тиде. Һәм аларның чыннан да менә мин язган җырларым, аларның визит карточкалары булып әверелеп, алар халыкка танылалар күпләре. Менә ул тоже минем өчен зур бәхет. Әмнә безнең үзебезгә кадр артында эшләүчеләргә бик нык ошады тәрәзәңә ай килер дигән җыр. Гомумән ул бик легендар җыр инде сезнең, әйме? Бик күп буыннар ярата торган җыр. Әйе, менә ул аның миңа чиктер ул җырның да чыннан да ул башка җырлар арасыннан миңа да ул күбрәк ошады. Ул җырда бары яңалык та. Ул җырда бары минем язганда кебек менә экспрессия да бар янда. Романтизм да бар янда. Бары тик менә ул җырны җырлаучы җырчы кыз ул тавышына бераз академическийрак иде. Ул әлбәттә үзенең тавышына чыгып ишетте. Ну, әйтергә кирәк, ул җырны бозмады инде. Ну, әйтмәс идем, Зәйнәп Фәркетдинова дәрәҗәсеннән уздыра алмады. Шуңа күрә Зәйнәп җырлаган җыр, ни әйтсәң дә Зәйнәп безнең бит инде ул Йөзек каш. величина. Чөнки Зәйнәп җырлаган җырларны Зәйнәптән уздырып җырлау Мөмкин түгел. мөмкин. Sen ayına yana tuğan sızılıp gitken şokları ulu bular yine mesele seni gitken şokları. Бар менә ниндидер җыр аның тарихында ниндидер вакыйга ята сезнең, ниндидер тормышыгызда булган үзгәрешләр ята. Берәрсе белән бүлешә алмассызмы? Аны җырлап айта, аннан соң мин үземдә бит күп җырларны язганда ниндидер булса этәргеч була. Күңел халәте була әлбәттә. Менә әтияниләр турында җырлар. Минем мәсәлән әтигә багышланган бик күп җырларым бар. Алар бу шурынга язган җырлар түгел. Мәсәлән, бар әтием юкәләре. Ул гади җыр түгел. Минем әтием бик күп агачлар, бик күп. Алар арасында юкәләр дә утыртты. Безнең өебез авылда чокыр кырыйнарак. Анда ташуларагадыр менә безнең чокырдан ел сайын ул чокыр тирәнәя, хәзер бик тирән чокыр. Менә шушы чокыр безнең өйгә таба якын килмәсен өчен әти безнең ел сайын агачлар. Ул агачлар хәзер урман. Анда таллар, исеме кайыннар, юкәләр. Чокыртынан туктады. Агачлар менә урман кебек үсеп торалар. Менә шушы шигырьне мин кулга килеп беләкәч, бары тик әтимне күз аллап яздым әйе. Кисемә киседи юкәләренә шәшәк аткан шагында Сабан туйларда яманысың Син булмагач янымда Яңадан, мәсәлән, әтием дөньядан китеп барды, минем қолыма килеп керде шигырь таба алмыйм, әтием үзеңне дигән. Мин бу җырны шул хәлдә хисләнеп, рухланып яздым. Хәтта мин бу җырны концертлардан җырлый алмый идем. Мин һаман җырны башлап, уртасына җиткәч, яшәргә тыгылып, көч хәл белән җырлап бетердем. Мин аны җырламаска да әйләндем инде. Ул җырны. Менә шул хәлләр күңелгә нык тәэсир итә торган җырлар. Алар берсегә теге бу шурында гына язылган җырлар түгел. Күп җырлар. Тәрәзәңә ай килер. Тәрәзәңә ай килер бөтенләй ул инде беләсеңме? Мин ул Гөлшат апа Зәйнәшева шигырьне, Гөлшат апаның шигырьләре күбрәк приземленный шигырьләр, ә бу шигырь романтический шигырь шундый.
Менә Бик нык. бик матур. Тәрәзәңә ай килер. Монда күпме поэзия, күпме шигърият, күпме хис, күпме сер ята. Менә шу ике сүздә. Менә шуңа күрә мин бу җырга әйтәм, бу җырны язганда ис киткәч менә хис белән яздым. Ул минем өчен чыннан да bütün hislerini açıp salırga tırıştım. Hem hatta aranjировщик, ona yazılan aranjировщик Vadim Osmanov idi, merhum. Şu hislerini tuyup, urus bolsa da ol исключительно иң матур aranjировкасын изәткән үзенең. Менә сезнең җырларны бүген бүтән эстрада башкара. Үзегезгә иң шаган, иң яраткан җырны сайлагыз дисә, сез нинди җырларны исегезгә төшерер идегез бүген? Бик авыр җырга җырчыны табу. Чөнки ул менә мәсәлән син матур кыз кирдең кибеткә сайлыйсың бит күлмәкләрне. Бусы матур, шул хәлдә матур, но сиңа килешми. Бусы вот әллә нитси среднеңе төсләрдән әллә нәрсә түгел. Киясең, ул сиңа шундый килешә. Менә шул җырчыга җырны тәңгәл китерү ул бик кыен нәрсә бит, шулай ук. Менә bir misal. Монда сез әле продюсер буларак та уйлыйсыз димәк. Дөрес. Мин аны үзем аңлыйм, үзем ишетәм. Ә менә җырчыга шуны аңлатып җиткерү бик кыен. Менә бу җыр синеке, бу җырны җырласаң, син бу җырның синең тарафта иң шиксез, һич шиксез популяр булачак дип аңлатасың, тырышасың. Юк, ул аңламый. Misal. 90-нчы елларда мин язган идем, 90-нчы ел башында, бәлкем 89-да булгандыр. 89. Кайда син гармон? Бу җырны беләсең бит инде. Әлбәттә, кайда син гармон? Әйе. Бу җыр ятты 6-7 ел. Мин бу җырны кемгә генә күрсәтмәдем, кемгә генә тыңлатып каратмадым. Юк. Ниһаят Закир Шабанга бу җырны җырлап күрсәткәч, Закир килде эстрадага. Закир Абзый. Бу минем җыр бит. Бу мине иштәм. Һәм беләсең, бер ай үтмәде, Алла җырга аранжировкада эшләп, аны яздырып, инде радиога да яздырып, инде клип төшеп кайтканнар. Ис киткәч, өмерлек җыр булды һәм Закирның ул чыннан да визитный карточкасына әйләнде. Менә җырларның бер шулай шул. Әгәр дә ул үзенең теге башкаручысын, җырчысын тапмаса, ул һаман да шулай сандыкта ятачак, кызганычка каршы. Ә анда җырлар байтак. Менә сезнең шулай ук бик матур тандем бар иде Алсуа Белханова белән, Реза апалар, Шәрәфиевалар белән. Яңа җырлар тагын иҗат итәсегез килми соң алар белән бергәлектә? Минем аларга тәкъдим иткән җырларым һаман бар. Һаман беләсең бит. Монда нәрсә? Аларның күбесен җырчылардан шундый нәрсә хастыр. Добра не ищут дип. Зөфәрнең җырын бик күп җырладык, башка авторларны җырлап. Үзебезнең репертуарны байтыгар дип Алла бәлкем уйлыйдыр, бәлкем ялгышалардыр. Чөнки ниятсендә бер авторның җырлары алар бер стилизация дигән нәрсә бар ул. Мин әлбәттә тырышам, җырларын төрләндерерәк, язарга төрлерәк стильдә, төрлерәк тематикага, барыбер инде синең үзеңнең йөзеңне ачып күрсәтә торган җырлар баралар. Күп алар. Шуңа күрә эзләнү кирәк инде җырчыларга да. Бер генә авторның җырын җырлау ул дөрес тә булмаса. Чөнки матурлык төрлелектә. Мин барлыкны көндәшем беләсең, мин барлыкны син дә беләсеңдер. Аны көтәм бүген, аны көтәм, син дә беләм аны көтәсеңдер. Сине сөя дип җанны телгәлим, мине сөя дип син уйлыйсыңдыр. Төннәр буе язмышны битәрләп, миндәй бәлки син дә елыйсыңдыр. Ул синеке, минеке дә түгел, син дә мин дә моны беләбез. Әйтче
bärimizni tügäbes. Зифер абый, менә сезнең ул вакытта халыкчан булсалар да, ул җырлардан нидер шул заманда ук Европа әһәңнәре, нидер шул кадәр заманча моментлар, мотивлар килеп кергән. Бу нәрсәдән килде? Сез кемнәрне тыңлыйдырыгызмы? Иҗатта бик эзләнәдерыгызмы Бик сез? яхшы сорау бу сорау, чөнки беләсезме, без бит инде татар мөхите, татар сәнгате, татар җыр сәнгате, пентатоникада тәрбияләнеп үскән җырчылар. Әгәр дә без менә шушы һаман шул пентатоника калсак, бик үк дөрес булмас иде. Чөнки җыр сәнгатен байтырга кирәк. Безнең иң төп нәрсә телебез югалмаса. Җыр сәнгате пентатоникада без калырга тиеш дигән сүз түгел. Чөнки пентатоника ул Кытайда да бар, Японда да бар, бөтен җирдә бар. Ул безгә хас нәрсә түгел. Безгә хас, гомумән без яртыгышлы Европа халкы. Бу теге көнчыгыш халкыга түгел. Шуңа күрә безнең сәнгать, татар җыр сәнгате буга тиеш ул синтез, симбиоз. Ул без аны менә шушы Европа, Азияны берләштерергә тиеш. Бездә буга тиеш Европада, бездә буга тиеш Азиядә. Һәм менә мин үземнең беренче язган җырларымда күбрәк көнчыгыш алымнар да бар иде җырларымда. Аннан соң беләсезме, мин бик яратам халык җырларының шулык пентатоника. Минем бу пентатоника җырларым тоже байтак. Әмма беләсезме, менә ул яңадан байту дигән нәрсә. Байтырга кирәк, тырышырга кирәк. Әгәр дә ул безнең табигый яңгыр икән җырларыбыз, ул булса европеизированный көнчыгыш стилендә булса, бәрабер аның яңгырашы безнең табигый татарча булса, ул безнең сәнгатьне байыта гына. Байта, әлбәттә. Әлбәттә. Менә шуңа күрә минем күп җырларны, чөнки мин шигъриятне Аллаһка шөкер яхшы беләм. Үзем дә әле бүгенге көндәгә түгел, гомумән күп булмаса да минем үземнең шигырьләрем дә, җырларым да җиткән җырларым бар. Шигырьдә кигедә үземнеке булган. Һәм инде әйтеп тә киттем бит әле, бик күп авторларында җырларны үзгәртергә туры килде. Аның өчен бит теге мин телим үзгәртергә дигән нәрсә түгел ул. Теге мин шулай телим. Анда түгел. Мин Аллаһка шөкер поэзия, татар поэзиясын гел энәсенә җибенә хәл укып бардым. Мин барлык безнең менә Габдулла Тукайдан башлап, бөтен булган шагыйрьләребезнең иҗатлары белән танышып барырга тырыштым. Һәм минем өчен ул ничек дип әйтим инде, мин анда как диңгездә кебек yüзәм. Шуңа күрә җыр язганда, музыка язганда, менә музыканы төрләрләндерү, менә шушы безнең шигырьләребезнең асылында мин аларны бозмыйча җиткергә тырыштым җыр итеп. Әгәр инде менә мин аңламасам язылган шигырьләрне ишетәлеген һәм шуңа көй ясап, шуларны бергә кушып, халыкка берсәм, менә бу дөрес түгел. Чөнки бу вакытта алар арасында бер кайчанда синтез, симбиоз дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Җыр белән, җыр ул нәрсә? Шигырь белән көйнең ул теге эритеп җабыштырганга түгел, беләсезме, ул инде кушылган бер нәрсә ул. Тоташ кушылган. Тик клей белән түгел, сварка белән түгел, җабыштырган нәрсә түгел. Ә менә ул теге диффузия, бер-беренә сеңеп ябышкан нәрсә ул. Бу чын җыр ул. Теге аның музыкасында, җырында, сүзләрендә аерым күз алдына китә торган нәрсә түгел ул. Менә шул атна җыр чын җыр дип атала. Белмисеңдер түгел беләсеңдер, йомшак икәнлеген күңелем, өзелергә торган көзге яфрак, ялгыз калган яфрак мин бүген. Карлы яңгыр, тәрәзәгә сыланма, яшьле күзләреңне миңа төбәп, гафу ит дип соранма. Менә сез үзегез яшь вакытта кемне тыңлыйдырыгыз? Һәм хәзер кемне тыңлыйсыз? Менә Зөфәр Хәйретдинов плейлистында Мин әлбәттә иң яратам. Һаманда яшь вакытта да яратып ул
Илхам абый, Тахир Якупов. Бүгінгі күнде мен әйтмәс едім қызғанша қаршы, менә миңа шушы җырчының тавышы бар андыйлар, миңа байтак шулар. Әмма барыбер қызғанша қаршы минем бүгінгі көндә италон җырчылар юк. Юк. Барыбер, чөнки бәлкем Кем соң Италон- менә италон җырчы? Ярар безнең эстрададан булмасын, башка эстрададан. Рус җитил эстрадасыннан. юк. Бүтән ягы Юк. туры килгән. Мәсәлән, мин битендә иҗат тормышымны гомумән башладым опера җырчысы булып. Әйе. Консерваторияны тамамлап, мин 9 ел эшләдем опера театрында. Әйе. Анда бик күп кенә партияләр җырларга туры килде. Безнең опера театрында җырлаганда минем өчен эталон иде Хайдар абый Бегичев. Зилә Сөнгәтуллина. Менә шу ике җырчы. Опера җырчысында безнең Казанда. Ә менә минем өчен бар әлбәттә дөньяви күләм опера җырчылары. Минем өчен эталон. Әлбәттә алар бар. Сезнең күңелегез шул операны бик якын итүгә карамастан, хәтта Нәҗип Җуханов үзе перспектива күргән бит инде, алырга кирәк дип әйткән, мәсәлән, мин интервьюларда укыганым бар. Ләкин сез барыбер дә шул эстрадага кирип киткәнсез. Ни өчен? Кайсы моментта булды ул операдан Менә бу- эстрадага китү? Бик Аңламый калдым мин ул чорын сезнең Менә биографияны. бу чорны мин бик кыска гына аңлатам. Кызганычка каршы минем иҗатымның башы туры килде бит инде перестройкага. Әйе. 90-нчы еллар. Әйе. 87-нче елны мин хәтерлим, шул безнең булды Бүтән Союз конкурс Гелин исемендәге Баку шәһәрендә, мин шунда дипломат булып кайттым. Ул бик зур дәрәҗә, татар җырчысы өчен шундый Бүтән Союз күләмендә конкурста дипломат алып кайту. Аны мин бердән-бер дипломат алып кайттым анда. Һәм мине шундук шул вакытта 87 елны чакырдылар стажер дип опера театрына. 4-нче курстан мин инде анда җырлый башладым. Бик зур канатланып мин аны килдем инде. Шуннан да җырчы өчен ул иң югары нокта опера сәнгате. Әгәр син операда җырламасаң, инде мөмкин анда концерт куеп йөргә филармониядә дә опера сәнгате инде ул иң зур ноктасы. Бик теләп, бик рәхәтләнеп җырлый башлады. Менә шул 90-нчы елда башланды. Театрда бетте. Репертуар бетте. Театрның акчасы бетте. Театрда постановкалар яхшы бетте. Театрга ишратлы рәвештә килә башладылар төрле режиссерлар. Берсе теле татар театрын бетерәбез, татар сәнгате беркемгә кирәк, татар операсы беркемгә кирәк түгел ул. Без европейский театр ясыйбыз дигән режиссерлар да килде. Һәм татар националь кадрларына караш бетте. Мин яшь җырчы килеп йырлыгына башлаган җырчы. Минем шунда ничек дип әйтим инде, минем өчен ул зур удар булды. Һәм шунда иң соңгы ноктасы нәрсә булды инде? Менә мәсәлән без җырлыйбыз. Анда башланып китте ул вакытта Шаляпин фестивальдәрен башлагана. Без инде репетициядә ясыйбыз, җырлыйбыз. Әмма бер вакытны без җырлыйсы урынга чакырып китерәләр чит илдән, яки Мәскәүдән, яки Петербургтан танылган, дөньяви күләмдә танылган җырчыларны. Безгә чыгып җырлау бетте. Мин шуңа күрә анда перспективаны күрми башладым. Һәм минем эстрада минем өчен бик якын нәрсә, шуңа күрә мен лучше монда ачта үлгәнче, мен эстрада барып, хоть тамак төзер алам дип, мин шуңа күрә киттем эстрадага. Менә шуңа бүтән сәбәбе. Кире кайтырга теләгез булмады? Кире кайтырга теләк тормышлар булмады. У минем кызганча каршы бәлки тәки шул үтәлмәгән бер теләгем, хыялым булып калды. Бүгенге көндә мин театрга барып спектакль карарга да минем өчен авыр. Мен анда барсам, һаман шушы үземнең ниләрем шаулап искә төшә башлый, шунда йырларымнар, шунда бүтән тойгылар.
Ул искиткеч зур нәрсә иде театр. Яшьлек тә үтеп бара, менә китеп тә булмый. Это как собака на сене, ни себе, ни людям дигән шикелле. Мин чыннан да вакытында бәлки китеп тә калгандармын. Бәлки эшләгәндә булырым, бәлки мин шул халык исемнәр анда да алган булырым, әмма мин барыбер күңелемдә түйірләр бик күп калган булыр иде. Истрадага бәлки үземне улхатлы бирә алмаган булыр идем. Шуның кадәр яңалык килмәс иде татар эстрадасына. Шулай. Чөнки мин ни әйтсәгез дә барыбер бу бик кыен эстрада белән опера сәнгатен бергә алып бару. Менә Хайдар абый мәрхүм күпме генә искиткеч опера җырчысы булып эстрадада эшләргә тырышты, барыбер эстрада аныкы түгел иде. Шуңа күрә менә аларны тигез дәрәҗәдә алып бару эстрада белән академик сәнгатьне, опера сәнгатен бик кыен. Алар икесе ике нәрсә, ләкин бәлки операның теге халыкка әз генә якынаюы алып килгән булыр иде, әгәр дә менә шундый кешеләргә, мәсәлән, Хайдар Бигишев кебек кешегә күбрәк ирек биргән булсалар, шул сезгә ирек биргән булсалар. Дөрес, мәсәлән, бит Хайдар абый Бигишев шуннан да җырларны да җырлый иде операдагы ариялар дәрәҗәсендә. Әйе. Шул хәтле тавышны күрсәтеп, шул кадәр экспрессия, хис белән. Һәм ул заманында әле популяр да булды, бит аңшырлары булды. Әлбәттә, Минем безнең өйдә әтинең кассеталары Хайдар Бигишев белән хәтерлим. Әлбәттә. Сүздә юк. Хайдар абый бик ярата ди, чөнки авыл баласы, авылда чыккан бала, ул бик ярата ди. Халык җырларын җырларга бик ярата иде. Минем кызганчы каршы бер генә җырны җырлап калды Хайдар абый. Мин махсус үзем миңа шигырь табып биреп, менә бу шигырьгә Зөфәр яза әле дип миңа бирде. Кызганыч, мин җырны яздым, Хайдар абый бер ай эчендә арабыздан китеп барды. Мин күрсәтергә дә өлгермәдем. Менә Зөфәр абый хәзер бит инде шундый мода дип әйтимме, тренд дип әйтимме килеп керде, үзең белгәнне башкаларга өйрәтү. Сезнең дә менә шундый юл белән эшләп карыйсыгыз килмиме? Әллә инде сез хәзер ниндидер тынычрак, үзегез күңел кушканча гына иҗат итү ягын карыйсыгыз киләме? Күңел күбрәк тели уже менә шушы гаилә тирәсен. Минем күрәсең концертлар белән күп йөреп тә инде гаиләгә игътибар азрак булган. Һәм шуңа күрә мин бик бәхетлемен. Бүгенге көндә мин күбрәк шушы үземнең оныкларым белән, балаларым белән, җәмәгатем белән дә күбрәк вакыт үзрәгәнгә. Һәм инде әлбәттә концертлар елга, айга bir-ике булса да үткәргә кирәк, тырышабыз. Чөнки теләктә бар. Һәм инде иң кирәге дип уйлыйм бүгенге көндә минем барыбер әле һаман уйлыйм, минем әле бик матур язылмаган җырларым бик күптер дип. Менә шуларны язасы кирәк, һәм язам да, тырышам да. Күбрәк беләсеңме, Лилия, үзем өчен язарга тырышам. Чөнки мин шул хәле шундый автор җырны язуга иң беренче кемгә менә җырлата? Үземне онытып, үземнән йөрәктән үзеп, мин башка кешегә җырлата идем. Бүген киресенчә үзем җырлыйсым килә, үзем язып. Чөнки җырларны язганда да үземнең мәнфәгатьләрдән чыгып язарга тырышам. Күңел халәтегезгә туры китереп, хыялларыгызга. Бүген Зөфәр Хәйретдинов нәрсә турында хыяллана? Бүген мин бары тик хыялланам. Балаларыбыз, оныкларыбыз исән булса. Үзебезгә Худайлык саулык биреп, әле матур гына итеп яшәгән насыйп булса. Илләребез тыныч булсын. Тамашачыга әйтер фикерләрегез булса, әйтеп узыгыз да, аннан соң йомгакларбыз. Тамашачыларга мин шуны әйтәм, бу TMTV каналын караучы тамашачылар, алар бәхетле тамашачылар. Чөнки мин уйлыйм, менә шушы безнең әйтәләр бит инде коммерческий телевизионный музыкальный каналлар дип. Алар бездә хәзер байтак, 5 тән артык. Һәм мин үземнең шәхси иң яратып караган канал ул TMTV каналы. Чөнки ни әйтсәгез дә, монда әле вкус дигән нәрсә югалмаган. Монда бөтенләй кемнең җырлыйсы килә, шул җырларга тиеш дигән нәрсә әле һаман юк. Монда бары тик әле мин уйлыйм,
Худсоветта бар кебек. Чөнки теләсәң инде көйгә, теләсәң инде шигырьгә монда җырлау тыелган дип әйтергә кирәк. Һәм бик матур тапшырулар. Сез рәхәтләнеп тыңлый тапшырулар. Шуңа күрә сез шушы TMTV каналы кебек сез дә матур булыгыз. Күңелегездә матурлык булсын. Һәм бары тик якын тирәгездә матурлык кына, яхшылык кына хөкем сөрсен. Исәнлек, саулык барыгызга. Шушы каналда яңадан кабат бик күп итеп очрашырга насыйп булсын. Сау булыгыз. Шуның белән әйдәгез йомгаклык. Бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Зөфәр Хайретдинов булды. Мин Лилия Кадырова исә сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.